Hürmetli televizor qarawçılar, hazır tapşırığımızı kitap açtım sahifesi bilen devam ettirəbiz. Яңа kitaplar bilen sizni xizmətdaşım Lələ Zeynullina tanıştıra. İsənmisiz? Яңа tatar kitapları bilen sizni min Lələ Zeynullina tanıştıram. Jurnalistlar Birligi yurtunda telejurnalist İldar Qiyamov'tan Jırlarımda Jirsüüm şiirler jiyintığı təqdim etildi. Егет кішіге 70 түрлі хінәрді аз деген мәқал әйтерсің нәқ Илдарға әйтілген. Бәллүр қалам конкурсы 30 имәни бүләгі иесі Илдар Қиямовның фәлсәфи матур шиғырлар язғанын күпләр білмейді тұрғандыр. Ол шиғырларын балашағынан яза. Хәзірді ижаттан туқтағаны yok. Жырларымда Жирсуым басмасы 50 яшілігі оңайынан нәшір етілді. Uzgan bir etaplarga netice yasap, alarına kitaplarını kişilerge tertiplep tezip koyasın. Bir ya olmasa arşivini, kağızlarını degende rubrikatsiyelep, isimlerini bilgilep diyen ki, bana şulay turmuşunun tertipke getirip, tertiplep koyu farz deyip oyluyum, lazım. Çünkü yüzüne algıta başlar içinde cengil bula. Hem bana 50 yaş indi ol yüzüne göre bir etap, Allah'a şükür girişilgenler var, hem iştisi kilgenler aile tağında köbürek. Авторның «Мәңгі яшә әмирім» деген Ширмешән районы Әмир ауылы тарихына бағышлаған яңа китабы да әзір. Ул архив материаллары һәм аксакалларның сөйләвенә нигезләнеп язылган. Һәркемнең иң зур хәзинәсе туган яга. Бу уңайдан тарихчы археолог Альберт Борхановның юбилярга әйтер сүзләре шактый. Һәр авылның тарихының китабы булырга тиеш. Ширмешән районында хата эшләмәсәм бер 42-44 авыл бар. Шулчама. Ләкин менә Свердловск өлкәсендә 2 китап чыккан, Ширмешәндә 94 китап чыккан. Хәзер 95 була, 96-да булыр. Менә күрәсезме? Бу Татарстан районнары алында беренче урын, Россия Федерациясында беренче урын, Евразиядә беренче урын. Так что сезнең өлешегез дә бар. Казан дәүләт университеты профессоры Васил Гарифуллин Илдарның университетта укыган елларын, җырлый башлавын, Ернис Рахматуллин җитәкчелегендәге татар халык хорында солист булуын искә алды. Төрле кызыклы шәхесләр идалар укыган вакытта ук Илдар инде үзенең төплелеге белән аерылып тора иде, максатчанлыгы белән. Җырга инде шырда ук бик актив кирип китте. Менә шул шырда телгә бик игътибарлы булды. Бүген дә журналистларны менә үзләренең YouTube каналларында үзләренең менә үзенә күрә педагог. Җыр, шигырь белән үрелеп барган кичә хезмәттәшләр, якташлар, кунакларның очрашу, аралашу урыны да булды. Татар сәнгатенә нигез салучы Идел буенда беренче сәнгать билеме докторы Фуат Валиевның туына 100 ел. Шул уңайдан Татар халык декоратив сәнгате исемле яңа китап чыкты. Татарстан китап нәшриятендә басылган бу басма киң катлам укучыларга ярдәмлек. Әлеге китапта татар сәнгатенең тарихы, аның төрләре каралган. Шул исәптән, мәсәлән, тукучылык, милли чигү, зәркәнчелек, күнчелек, таштан һәм агачтан ую, һәм булар барысы да фәнни яктан эзләнүләргә нигезләнеп эшләнгән хезмәт. Авторның үзе ясаган бик күп рәсемнәре кергән. Ул экспедицияларда йөргәндә шу тарихи чыганаклардан рәсемнәрне үз куллары белән үзе ясаган һәм аларны менә шу альбомга без керттек. Балаларга милли эстетик тәрбия бирүдә менә шу материалларны кулланырга була. Монда 500-гә якын фотографиялар, алар илебезнең төрле музейларының экспонатларыннан алынган фотографиялар. Бүгенге көндә мондый китапларга ихтыяҗ зур дип әйтергә була. Ни өчен? Чөнки дизайнерлар, иҗат кешеләре алар гел эзләнүдә бит. Безнең халкыбыз элек-электән тырыш, һөнәрле булуы белән аерылып торган. Чигү, туку, бизәкләр төшерүдә үзенең кул көчен генә түгел, матурлыкка омтылышын, хыялын, эстетик зауыгында салган. Әлеге матур гадәтләр буыннар чылбыры белән дәвам итсен иде дигән теләктә бүгенгә сау булашам. Исән, имин булыйк.